MTV. Сәлам дуслар! Эфирда татар эстрадасы яңалыкларын туплаган шоу без тапшыруы. Бүген аларны сезгә мин чәчкә җиткерермен. Бу чыгарылышта әле дә яңа ел каникулларын дәвам итүче җырчыларны шәйнәрбез, туган көнен билгеләп үтүчеләрне барларбыз һәм кышкы солянка концертыннан шәп репортаж карарбыз. Киттек! Татар эстрадасында бәби-бум. Инстаграмда күргәнсездер инде. 6 гыйнвар көнне Илсур һәм Гөлназ Шәрифҗановлар малай алып кайтты. Актаныш егете белән Актаныш килене уларына Минтимер дип исем кушкан. Бик үзенчәлекле, матур исем сайлаган Шәрифҗановлар. Улары исемнең дәрәҗәсен аклар дип өмет итик. Салават Миниханов һәм Гүзәлем гаиләсендә шатлыклы вакыйга 7-сенә туры килде. Алар кыз алып кайтты, Сабыйга Мәдинә дип исем биргәннәр. Шунсында искәртик, бала тудыру процессында Салават үзе дә катнашкан. Бу хакта ул Инстаграмда хәбәр итте. Яшь әти-әниләрне чын күңелдән котлыйбыз. Бәбиләрегезнең куанычларын күреп яшәргә язсын. Узган атнада туган көннәрдә шактый булды. Башта Пирамида концертлар залында Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова туган көнен зурлап уздырса, Татарстанның халык Россиянең ат казанган артисты Салават Фатхетдинов та туган көнен иҗатташ дусларын җыеп, тамашачыларга шәп тамаша тәкъдим итте. Җырчылар ялларын узын айткан. Элвин Грей дуслары белән Таиландта, Лилия Хайруллина Балида, Наркиз Зиннатуллин гаиләсе белән Дубайда ял итә. Лилия белән Наркиз чит илләрнең матурлыгын карап йөрсә, Элвин Грей әле ул арада иҗат итәргә дә җитешә. Бер көнне җырчы мине эзләмәгез диеп, аранжировкалар ясый торган аппаратура фотосын кертте. Без җырчыларның шул инде, йоклаганда да төшкә җыр керә. Айгөл Рәхимова Казанда узачак сольный концертына әзерләнә. Җырчы әкренләп тамашачыларына концертта булачак сюрпризларны да шишә башлады. Айгөл тамашада Филус Кахиров, Хаким кебек җырчылар булачагын инде әйтте. Ә менә калганнарын белмибез. Концертта күрерсез. Лейсән Гимаева бәби ялында булса да рәхәтләнеп иҗат итә. Әле күптән түгел генә җырчының 3 кызың, 3 йылдызың клибы дөнья күрде. Аның тулы вариантын сез Татмус ТВ телеканалының YouTube каналында карый аласыз. Ә әлегә клипның кыска вариантына күз салыйк. Үч кызың, 3 йылдызың, күңелеңнең 3 кылла, һәрберенә җанымны бүлеп биргәнсең яшәү нуры. Татарча солянка проекты сезне төрле кызыклы концертлар белән сөендереп тора. Күптән түгел кышкы солянка тамашасы булган иде. Әлеге концерт ничек узган, кемнәр катнашкан, нинди җырлар башкарганнар, сәхнә артында ниләр булган, Дамир Зиннатуллинның репортажыннан белербез. Сәлам дуслар, яңа елны мандаринсыз, бүләкләрсез һәм кышкы солянкасыз күз алдына китерергә авыр. Без җыендык та кышкы солянка концертына килдек. Бүген монда нинди генә артистлар юк. Барысы белән дә аралашырбыз, аларның серләрен белербез. Һәм инде 2018 елга нәтиҗә ясарбыз. 2019 елга планнар төзербез. Һәм инде иң кызыклы моментларны сезгә күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Миндияр соңгырада синең белән сәхнә артында бик еш очрашырга туры килә. Беренче күрешүләрдә син дулкынлана идең. Хәзер инде үзеңне иркен тотасыңдыр. Кайсы артистлар белән танышып, якынрак танышып өлгердең?
Дулкынлану хәзердәген бар. Теге юк дип әйтмим. Үземне иркенрәк тотырга һәм дә инде гадиерәк тотырга тырышам. Яшь булуга карамастан син өйләнгән. Тормыш иптәшең иҗатыңа ничегрәк карый һәм көнләшмиме? Ул һәрвакытта да үзен тота белә, һәрвакытта да аңлый, хәлгә керә. Һәм дә инде минем шушы сәхнә белән, җыр белән, музыка белән бәйле тормышымны кабул итте. Мин синең артыңнан һәрвакытта да күзәтеп торам. Синең социаль челтәрләрдә бик еш кына бер егет барлыкка килә башлады. Историяларда, лентада гомумән кем икән ул? Дөресен әйткәндә, бу минем якын дустым әлегә. Шуңа күрә Бәлки әле якын дустан башка кешегә дә әйләнергә мөмкинме? бәлки Тагын да якынрак. мөмкин дә, кем белә. Күрдем сезне роль артында Айрат йокыга киткән. Бу нәрсә булды? Бу чыннан да булган хәлме? Яисә бу уйныйсызмы шулай? Юк, без дөрес әйткәндә юлда аранжировкаларны ясыйбыз, җырларны язабыз. Һәм шул вакытта мин дә пассажир булып беренче сиденьеда утырдым. Компьютер аша, аранжировканы эшләдем. И, шул вакытта селфи даже ясыйдым историягә, Инстаграмга. И Инстаграм телефон аша, кайчан мин Айратка направил телефонымны, аннан гына күрдем, что ул уже йокыга китте. И шул вакытта инде мин туктаттым, записьне ул видео бар, кстати, безнең Инстаграмда, даже, да. И, успел поймать. Барысы да яхшы тәмамландымы? Кем утырды аннан соң рольгә? Конечно, мин уже аннары утырдым, потому что бу йоклап барды, потому что ничә сутка. Я сначала проехал где-то километров 2000. 2000, анда небольшой. Бераз арттырып сөйләргә ярый инде. Юк. Хаким проекты ул финанс керем китерә торган проектмы? Яисә әлегә чыгымнар гынамы? Киләчәктә бик зур керемнәргә өметләнеп калабыз. Сезгә чыгымнар гына. Алла бирсә. Бераз теге керемнәр дә бар инде, чыгымнары да бик күп инде. Хәзер банкетларда бик күп эшли башлады. Хакимны чакыралар банкетларга, чөнки ул өч телдә җырлый торган җырчы. Инглиз, урыс, татар телендә җырлый. Әйдә инглиз телендә. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every shape you take, all we wanting you. Соңгы концертыңа бик әз вакыт калып бара. Инде әзер дип уйлыйм. Миңа урын әзерләдеңме? Әлбәттә инде сиңа урын әзер, Дамир, борчылма. Әйе, үземнең тәүге концертыма хәзерге вакытта бик Ничә процентка әзер? Мен әйтәм бит, мин сиңа бик каты әзерләнәбез хәзер. Шуңа күрә 99% безнең инде әлегә вакытта әзер. Махсус кунаклар бармы? Әлбәттә, минем бик текә махсус кунакларым. Хаким, Юк. Фәрит, Юк. Илназ була. Юк. Алай дөрес түгел. Алай ярамый. Бу бит сер. Әйе, яратам. Син соңгы тукталышым. Тагын миңа барыбер. Юк, тукта, ансы туры килми. Яратаммысың? Яратам. Тормыш иптәшем кирәк. Бик шундый теге пар эзләгән җырлар синең күп. Ләкин теге Кыш бабайдан дөрес теләк теләмисең күк син. Юк, безнең тагын әле ятим бала, мехнәт. Шундый Син һәм теманы яхшы башка темага күчерәсең. шундый ише җырлар да бар безнең. Ләкин инде беләсезме, кешене бернинди шаир сүз әйткәндә, бу тормышта ике генә хис яшәтә, ул курку һәм мәхәббәт хис. Шуңа күрә гафу итегез, инде күп генә җырлар язылса да, аларның барбер яртысыннан күбрәге мәхәббәт турында булачак. Мин белгән идем инде Илмир Сөләйманның эш яратканын, әйме? Ләкин шуны хәтле дип уйламаган. Нәрсә эшлисең син? Нәрсә саныйсың? Үзеңне эзлисеңме? Перерывта менә шундый кәгазьләр бирәләр. Һәрбер концертта анда языла инде. Кем өчен җан атасыз, нинди радионы яртасыз, нинди җырчыларны яртасыз. Карагыз әле, күпме халык Синең өчен җавап биргәнме? моны дигәннәр. Карый хәле менә ялгандамы микән? Илмира Сөләйманова бар. Илмира Сөләйманова бар. Ялгандамы бөтенесендә дә Илмира Сөләйманова. Син гаиләле кеше буларак, мин иләнмәгән егеткә иләнергә кирәкме? Шуны әйт әле. Менә яңа елда бөтен теләкләрдә, хыялларда тормышка аша мин сиңа гаиләле булу бәхетен телим. Әмма ләкин син барбер үзең Кыш бабайга хат язырга тиеш. Бер дә булмаса, син аның кар кызын булса да алып калырга. Аларны шибәр була, яшь була. Шуңа күрә бер дә курыкма. Кыш бабайга яз, на всякий случай. Ни өчен иләнергә кирәк? Плюс яклары. Ничек яраткан кешең белән бергә булу һаманда балалар, менә өйдәге менә ул кайтасың, бөтен нәрсә әзер, чисталык, пөхтәлек, ашарың әзерләгән, киемең җуган.
Ул бит бик рәхәт. Сезнең образ кайчан күрешмәде тирле. Мин инде теге истә калдыра алмыйм, ләкин кыш оясы прическалы образны истә калдырдым. Аны узак булмады ахыр сол прическа, Матурым, син хатын кызны аны күзәтеп кенә тор. Син аны истә калдыра алмыйсың бер кашанда. Хатын кыз һәрвакыт төрле инде ул, әлбәттә. Сәхнәдә инде менә мин ничә еллар буе эшләгәчтен, минем бер төрле генә буласым килми, минем үзгәреп карыйсым килә. Аның өчен хәзер мөмкинлекләр зур, әлбәттә. Шуңа күрә төрле салоннар бар. Аларга барып, үзеңчә үз кыяфәтеңне инде бераз гына шушлай, бераз гына тегеләй дип, срач, әлбәттә, безгә әйбәт яхшы мастерлар ярдәмгә килә. 2018 ел синең өчен уңышлы булды дип әйтә аласыңмы? Минем өчен чыннан да бик уңышлы булды. Чөнки мин беренчедән гаилә кордым, икенчедән менә хәзерге вакытта әкрен генә сәхнәгә чыгып киләбез. Быелгысы елны мин канәгать, чөнки артист өчен инде ул елына бер Казан шәһәрендә, менә алыйк Казан шәһәрендә үзеңнең сольный концертыңны булдыру һәм шулай ук инде ул концертны иң беренче каналларда күрсәтү, карау, тамашачыларга җиткерү үзеңнең иҗатыңны менә ул инде зур елның бер зур эшләнгән нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. 2018 ел нинди вакыйгалар белән күбрәк истә калды икән? Әйдә вариантларны әйтәм. Футбол чемпионаты бер. Икенче вариант Макгрегор һәм Хабиб сугышу. Элвин Грей белән Гүзәл Уразованың ситуациясе. Кайсы күбрәк сиңа истә калды күбрәк? Әлбәттә инде футбол чемпионаты. Кемнәр җиңде? Илдар, киләл тиз футбол чемпионатында кем җиңде? Франция. Сезнең гаиләдә быел ризыкларга тимә бу яңа елга. Бызылмасын тизрәк ашагыз, яисә мин бүген диетада дигән фразалар кайсысы популяррак иде? Мин диетада дигәннәре күбрәк булды. Егетләр, быел ничә концерт куйдыгыз? Санадызмы? Анда санап булмый инде. Санамыйбыз. Без вообще акчаны да беркайчан да санамыйбыз. Бюджет алып барырга кирәк бит. Бюджет алып барабыз. Һәр концерт арты. Син тотылдың, сез саныйсыз акчаны. Без бит мишәрләр, мы по-любому саныйбыз, так что. Без шулай әйтәбез генә. 2018 ел Хайретдиновлар гаиләсе өчен нинди вакыйгалар белән истә калды икән? Вакыйгалар күп булды инде, әлбәттә, әмма да иң истә калганы без TMTV премиясе алдык. Бик зур рәхмәт сезгә TMTV каналына, анда эшләүчеләргә. 2018 елда ничә күлмәк килде икән? Бик күп концертлар булды, һәр инде яңа концерт. Мин әлбәттә яңа күлмәктә чыгыш ясарга тырышам. Син аларны аннары соң гомумән кимисең һәм сатасың да. Кимим да сатмыйм да, алар өйдә теге матур итеп шкафта эленеп торалар. Бәлки берәр кайчан мин сагынып аларны киячәкмен. Илас, 2018 елда эш иң зур вакыйга. Ул синең өчен нәрсәләр иде? Беренче тәшкә шаярып әйтәсе килми, 17нче ел бик авыр булды миңа. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә, менә 18нче елда яңалык булмау ул минем өчен бик яңалык булды. Бик әйбәт яңалык. Шуңа күрә тыныч булу бик зур яңалык булды. Шуңа күрә күз тимәсен, Ходай теге булганына шөкер иттерсен. Аллага шөкер, 18нче елда инде кайгылы яңалыклар булмады. Аллага шөкер. 2018 елда Казан Уфа арасын ничә тапкыр йөрдегез икән? Игә кайтып барып, Быелгы елда әлбәттә гастрольләр белән тоташтырса бер 30лаган булгандыр. Өйрәнеп беттек инде, дуслар, өйрәнеп беттек. Ләйләнең бик Казанга күчәсе килә инде. Дөрестән эшләйме? Дөрестән бик Казанга күчәсе килә. Минем инде бик теләгем юк. Казанга кунакка килергә генә яхшыдыр дип уйлыйм. Монда карап торам, хакимне бөтен яктан да әйләндереп алганнар. Кызган, пешкән халыкны дер китердең, ничек булды? Әйбәт ша булды, ут булды. Алкышладылармы? Әйе. Гүзәлия карап торгансыңдыр инде, сәхнә артыннан. Мин инде бөтен җанымны биреп карадым, горурландым, инде хисләнеп карадым. Шатланып. Гүзәлия дә хаким кебек селкенә башлый инде, бии башлый шулай ук. Уйлап торам әле, менә кирәктер дип уйлыйм.
2018 елда иң яхшы көннәр булдымы? Конечно. Еш булдымы? Бик еш булды, Аллага шөкер. Ну, конечно, 2019 елдан күбрәк яхшы көннәр көтәбез. Һәрвакытта шулай, һәрберебездә. Яңа ел истә калсын өчен нәрсә эшләргә кирәк һәм нәрсә эшләргә кирәк түгел? Ничек уйлыйсың? Яңа ел истә калсын өчен гаилә белән матур иттереп, балаларга бүләкләр биреп, шулай истә калырлык иттереп үткәрергә кирәктер дип уйлыйм. Истә калмаслык иттереп гел үткәрмәскә, шуннан соң истә калмый. Киләсе яңа ел уңышлы узсын өчен аны ничек каршыларга кирәк икән? Инде яхшы иттереп, матур иттереп, тәмле ризыклар белән, яхшы кешеләр белән, дуслар, туганнар белән үткәрергә кирәк дип минемчә менә шулай. Чөнки ул яңа ел ул гаилә бәйрәме. Иркә яңа елда нинди бүләкләр бирергә ярата? Мәсәлән, мин кирәкмәгән бүләк бирергә яратмыйм, шуңа күрә һәрбер кешегә нәрсә кирәклеген мин чамалыйм, нәрсә яратканын, шуннан чыгып бүләк сайлыйм. Мин гомумән үзем бүләкләрне сайлый белмим. Сайлый белмим, чөнки әгәр дә миңа бүләкләр алырга кушсалар, мин лучше аның белән бергә барам дагын, бергә сайлыйбыз да һәм алып бирергә мөмкин. Улың яңа елга нинди бүләкләр сорады? Әлегә безгә 2 яшь, бик ачык итеп әйтеп бетерә алмый. Нәрсә сорый инде ул? Мәммәм ди, һәм тәти ди, аңлата ул. Тәмлешкәләр һәм берәр матур, зур, минем зурлыктан машина инде улай. Mercedes, BMW. BMW-дер буйлай. Весна инде әллә кашаннан кызыл күлмәк сораган иде. Шуңа күрә кызыл күлмәк бүләк иттек аңа. Кызым сорады кул эшләнмәләре өчен ниндер тартма менә ни нәрсәләр беләндер. Аны да табып алып килгән, рәхмәт яугыры Кыш бабай. Улым сораганы ниндидер түбәдән түшәмнән йөри торган ниндер машина, аны да ясап биргәннәр. Тырыша торгач, менә бит Кыш бабайга рәхмәт. Хатларын язалар алар, шундый кызык иттереп әле бер атна юк. Декабрь башында хатын язып куялар, аннары шыршыны бизиләр, шыршының төбенә куялар. Аннары инде Кыш бабай аны алып кирип китә, ул көнне безнең төнлә суык булып китә дә ничектер. Кыш бабай тәрәзәне ачып калдырасың да, шуннан кирип алып китә икән. Менә шуннан соң инде 31 алдыннан инде берәр көнне Кыш бабай килә. Яра, рәхмәт. Тормыш иптәшеңә Кыш бабай нәрсә алып биргән икән? Тормыш иптәшеңә Кыш бабай аның гомеренә җитәрлек мине биргәндер. Яхшы бүләк булганмындыр бу, әйме? Яисә юк микән аның хәтле? Миннән дә шәп бүләк була алмый бит инде, үзең беләсең. Улың, кызың яңа елга быел нәрсә сорадылар Кыш бабайдан? Минем кызым бу елны әйтте, әни Кыш бабай юк икән ул диде. Каян белгән икән? Белмим. Миннән бер сорау сорады. Әни, сез кайчан өлгерә идегез? Мин язган хатны укып, кибеткә барып, миңа шушы әйберне алып. Инде улыма 4 яшь тулды. Бер көнне миңа әйтә, әни, миңа летающий обувь кирәк. Оча торган аяк кием кирәк. Каян табыйм микән? Аның урынына нәрсә бүләк иттең? Әйберләр күп, машинасы да булды, әллә нәрсәләр булды. Но аның арасыннан барыбер шулай әйберне эзләде. Мәйтәм, улым, анда әйбер булмый бит дидем. Яңа елга балалар нәрсә сорадылар? Алар бик сорап йөрмиләр. Ничектер, хат яздык Кыш бабайга. Бик теге зур бүләкләр түгел. Сорагач кына мәйтәм Кыш бабайга хат язабыз бисен дигәч кенә хат язырга булдылар. Әблай үзләре миңа бу кирәк, теге кирәк дип сорап алган бүләкләргә шатланганнардыр инде, әйме? Әлбәттә. Ә үзең нәрсә сорадың? Исәнлек, саулык. 26 гыйнвар Ләйлә балалы солянкада булачак микән? Булачак, кала бирсә. Үзе генә җырлаячакмы? Аның үзе генә җырлыйсы килгәнен беләм. Серләрне дә ачып бетермик. Әле планлаштырабыз гына. Ничегрәк чыгыш ясыйбыз, кем белән җырлыйбыз, кем белән җырлый. Безнең гаиләдә җырчылар күп. Шуңа күрә әле билгеләп бетермәдек. Рамиләнең әнисе, әбиең була бит инде. Әбиең нинди бүләкләр ярата? Аңа нинди бүләкләр ошый? Ул ешрак кайтканны ярата, кайткач эшләгәнне ярата. Һәм дә сәхнәләрдән, барлык җирләрдән минем төшче алтын дип җырлаганны ярата. Менә шулай җырлап торсаң, кайткан саен ул шат, аның кәефе әйбәт. Нинди бүләкләр сатып аласың? Дөресен әйткәндә аның бөтен әйбере бар. Аллага шөкер, бөтен әйбере. Ну, менә күптән түгел Нур кебек шуб алдык, аның акчасына. Булай, Аллага шөкер, булай. Зинә апа, яңа елга Зөфәр абыйдан кабул иткән иң оригиналь бүләк нәрсә булды микән ул? Иң оригиналь бүләк минем өчен ул үзе. Ул бөтен бүләк. Оригиналь. Ул бик оригиналь кеше, үзе бик зур бүләк минем тормышымда.
Нинди булса да бәлки искә төшерерсез яшь вакытта элегрәк нинди булса бер кызыклы бүләк. Иң оригинал бүләк аның без студентлар вакытта тәрзәне алып миңа кыр чәчәкләрен банкага утыртып чыгып китеп, мин ишекне ачып кергән идем, карасам, шунда ваза белән, бу банкада инде ул вакытта студент вакытта, шулай чәчкә, бер кочак чәчкә утыра. Шуларга шакаткан идем, инде аңладым. Башта теге шок булып калды, аннан соң Зөфәр икәнен аңладым. Син кичкенә вакытта Кыш бабайдан курка идеңме? Юк, курыкмый идем. Ни өчен? Балаларың куркамы? Балаларым да курыкмый, балалар хәзерге көндә дә безгә Кыш бабай килә, миңа да килә. Мин Кыш бабайга ышанам. Мин аннан курыкмыйм. Бүген монда концертларда булган артистлардан кем иң яхшы Кыш бабай ролена туры килә икән? Бүгенме? Әбри Хабриевтер дип уйлыйм. Юк, Сантыкылы Явызга туры килә, конечно. Но Кыш бабайга зур җырчы Рөстәм Асаев, бәлки. Но аның не туры килми. Озынлыкка озын. Веслы кеше кирәк. Булат Нигъмәтуллин. Раяз, сезнең гаиләдә яңа елга багышланган нинди булса традиция бармы? Традиция бар. Мин 31 декабрь көнне бернинди гонорарга да бер кая да эшләмим. Һәм балалар чыккан юк. Һәм бер кая да бармыйм. Мин 15 ел эчендә әле инде тәкъдимнәр булды, әле инде күп ниләр әйтеп карадылар. Әйтеп карадылар, теге куркытып та әйтеп маташканнары, ләкин мин менә гаилә бәйрәме, ул шундый менә балаларың белән гаиләдә булырга кирәк. Кая гына булмасаң да. Рамил, гадәттә яңа елны кая каршыларга яратасың? Мин яратам һәм каршы алам һәр вакыттагыча гаилә белән. Өйдә, Ульян шәһәрендә. Куян шәһәр? Ульян. Яңа елны кая каршылады Хәким? Кем белән? Беләсеңме, Гүзәлия? Бик чибәр туташ белән. Үзең җибәрдеңме? Белеп. Ачмадымы? Юк. Бүләкләр ясадыңызмы бер-берегезгә? Нәрсә бүләк иттең? Искиткеч бүләкләр, искиткеч. Иң идеаль яңа ел нинди булырга тиеш икән? Ничек узырга тиеш? Идеаль яңа ел инде ул гаилә белән, әти-әниләр янына да кайтып, үзеңнең гаилә белән дә ул инде гаилә бирән буларак та атала. Шулай булырга тиештер дип уйлыйм. Идеаль яңа ел каршылау минем өчен әлбәттә инде гаилә белән, хатын белән, балалар белән, туганнар белән идеаль яңа ел. Ләкин әле минем идеаль яңа ел булганы юк, чөнки хатын юк, балалар юк, ала бирсә, мин шуның турында хыялланам. Бу дөрестән дә теге баналь нәрсә кебек, ләкин менә минем өчен ул зур әйбер. Илназ, икенче елы тормыш иптәшем барлыкка килде дип әйтмәсәң, без сине репортажга алмыйбыз, яме? Рәхмәт. Сау булыгыз. Синең өчен, Иркә өчен идеаль яңа ел каникуллары нинди булырга тиеш икән? Минем өчен без сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь ял белмичә, ял күрмичә эшләдек. Шуңа күрә январь минем өчен ул ял, гаилә, иң мөһиме әти-әним, балаларым белән буласым килә. Бик нык. Авылда бер атна менә шулай, аннан соң Казанда менә шулай итеп ял итәсем килә гаиләм белән. Бүтән бер нәрсә теләмим. Иң идеаль каникуллар алар бергә гаиләң белән, инде әлбәттә гаиләле кеше өчен дип әйтәсем килә, сөйгән ярлары булган, яшь парлар өчен әлбәттә инде сөйгән ярлары белән инде дип әйтәсем килер иде, бәлкем. Бергә тау шу ял итеп дигәндәй һавада кар яуганда, чаңгыларда йөргән вакытлар белән бәйләсәң, ул вакытта каникулның иң менә шәп дигәне була. Кыш бабай, мин сине сагындым. Бүләк алып килдеңме соң? Әлбәттә, кая әле? Шигырен башта сөйләсен. Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Молодец, үскәнем. Кая әле, кызым, алыш әле миңа. Мин яратам бу бүләкне. Ой, ма улым, рәхмәт. Рәхмәт, Кыш бабай. Килгәнсең. Ой, рәхмәт. Үзең килгәнсең, бабай, бик зур рәхмәт. Яңа елда нинди төсләр популяр булыр икән? Миңа калса, ул кешенең эчке халәтеннән тора дип уйлыйм киенү. Нинди төс менә бик кайф булмаганда, үземдә сизмәстән кой вакыт мин кап-карадан киенеп күрергә мөмкинмен. Менә нәкъ эзенә бастың. Мин сине соңгарада кара төстәге киемнәрдән күрә башладым. Кыш көне инде ачык төсләрдән бит мин сары штан киеп йөри алмыйм, да салкын бит, шуңа күрә андый бүтән кешенең игътибары миңа төшергә мөмкин, шуңа күрә мин әзгенә
скромныйрак киенергә җыенам. Футболкамның бары менә мондай розовый шундый ни оттенклар нәрсәләре бар. Иң мөһиме алкаларым ялтырап тора. Ай, алар матур. Алка алдым бит әле шуңа мактанам. Бүләк итәләрме? Юк. Ай, матур. Киләсе елда Илдар Әхмәтов Татарстанның атказанган артисты исемен алырга тиеш. Миңа моны Кыш бабай әйтте. Син Кыш бабайга ышанасыңмы? Кыш бабайга ышанам һәм миңа бүләк итеп шул әйберне алып килер дип ышанып калам. Ул гына түгел инде, әле минем тагын бар әйберләрем. Шигырь сөйлисеңме? Шигырь сөйлиме? Үтеп барам шулай урам буйлап, парадныйда күрәм бер бала, звонокка үрләп буе җитми, аптырагач карап уйлана. Мин балага киләм, әллә димен звонокка буең җитмиме? Җитми ди шул. Кая үзем басыйм бер нәмә дим, әллә 2ме, 5 ди. Басам, шуннан бала әйтә, абзыкай сез нинди йөрәкле? Әйдә качык тизрәк, хуҗа чыкса, икебезгә дә бирер кирәкне. Ак куян, йомшак куян, безгә кунакка килгән. Койрыгы кыска гына, колагы җиргә тигән. Эх дигәнче үтеп китте еще один год. Гомер шулай тиз үтә, низамити швот. Кунакка безгә бәйрәмгә приглашаем вас. Приходите, получайте много күчтәнәш. Кыш бабай белән бергә кар кызы идет. Яңа ел безгә килә, значит, Новый год. Дуслар, шулай итеп 2 көн рәттән Кышкы Солянка концертын алып бардылар. Оня килә, Әбри Хәбриев һәм Фәрит Галиев. Алар алып бардылар. Сырый Гали, ничек булды икән концерт? Ничек узды? Кем белсен инде, без монда утырдык. Без монда булдык, без белмим. Ана катыгы шаха, бу шаха, атказанган шаха, атказанган булмаган шаха, атказга атланган шаха, атказанган. Дуслар, шулай итеп инде бик яхшы әңгәмәләшләр туры килде миңа. Ә концерт ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Елыгыз ничек башланды? Шулай матур итеп дәвам итсен. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашыгыз, әйдәгез. Пока-пока. Елмаеп, көлеп, җырлап, биеп уздырырга насип булсын. Амин. Менә сөйләшә белә бит ул. Саубулыгыз, пока. Бүгенгә менә шулар. Сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.